Бүгін ветеринардар иделәк браханиктарын белетилер. Горной лухын кинигер бәрҗегестәхә вет участокка бәйләрен җалаларгар берениләк үз туру ләһәтте бүгерер. Сихли кадәр сюжетка көрен. Лариса Андреева агыны сыллардан үрәгән битерә талаңыл бит идетинен төрәбит лугар үләли кәлбитә. Онтонла күн бүгүнегер дери идел сөйһүбүтүн сылдыбытын саңарба тәрә буруйдак төт атактагы доктор бутун ара сырыттан араңачылан бебеддән кәлле. Үсіләхеттәк бәрҗегестәхтәгы ветеринарный участокка кене иелир сагалыр иелерин тәңәкеһи булар. Ветеринар беппет түбүгүн манны кепсир. Үләбит элбәк ветеринар үләтенрек элбәк. Ынрык гарахан, анактары гытты үстү сүз килеләхтәре гытты хаян үләлек кадетакка гарахан. Әдәттер үйрәнәлләр ите чүгә ветеринар генигер биһи били хастак җоннор туран берәтак бердәк битнеттен әдәттер килен үләлектәре буллар. Бүгүн эмие сохол көмөгө оңогу тырбыт ытагаллар. Ыт сыңага улахан оңогу хенен кирен ытыра сылдер болан ахабатага удеспетага хаста коммут. Ветеринардер тута көмөгө сыллар. Бу хаста тут. Манан кетә испитете Аллара хыңага. Иң раз случайда мандыктар боллар. Коскалар ыттарын мандык. Арахнай. Тистергер ин батыр кирен халар хорорни. Кинлер бүгүнгүлелер манан биппер аны хотону растаһыңа турналар. Саяпка быгытнан көрөн кете хыллар бахнай хахестолар хотондорун сайыңы кемге кериен дезинфекция оңроллар. Старар маснавт атамандык дук специальный маснавт онан нехелектер кериеден старавт. Бу лигарситтен арствой болар, нахола без барганнан старавт. Манны растаһыңа кыһын стата сыстыганна гара сыры турардан сөйһү көмскелләр боларын быгытнан сөйһүләхтәргә дә ветеринарларга да икки түттен тухлах. Ул буттары өйдәннәр әҗәк кыйын кидәккән бе әрәй булар. Аннада котоңгар кабыт буллай нәдән хәп. Хыната да удамыр. Бу курдук ветеринар иделәр бәҗегестә үтүле һөҗҗәне түбүктәре күнтән күн салганар. Жон Сергей Макталтылынан аргыстанар. Анна Семенова, Иван Слепцов, Сахатыл Горной.